В каждой татарской деревне проводят Сабантуй. Сабантуй – это ежегодный народный праздник окончания весенних полевых работ у татар. Очень важно проводить его, так как это объединяет поколения. Сабантуй – это идеология. Через этот праздник идет сохранение татарского народа, привитие любви к родному языку. В некоторых деревнях есть свои особенности проведения этого праздника. Например, новый формат использовали в деревне Сульчебаш Новошишминского района Татарстана. Такой формат нужно проводить в каждой деревне. Он называется Авыл-Жиины. В чем же особенность этого формата? Каждый год вспоминают фамилию из этой деревни, приглашают родственников из этого рода, детей. Таким образом происходит возрождение деревень. В деревне Сульчебаш провели Авыл-Жиины в формате Курбан-Аши с хазратами и проповедями на татарском языке. А также включили много детских конкурсов. Дети, играя, знакомятся между собой. Барыгызны да бүгенге авыл көне Корбан бәйрәме белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Барыгызга да исәнлек, саулык, гаиләләрегезгә тынычлык, иман байлыгы бирсен Раббим сезгә. Чыгышымны кыска гына тотам, потому что ашларыбыз суына башлар. Иң беренче, менә мин Аллаһның ярдәме белән 15 ел монда хезмәт итәм. Иң беренче минем монда килеп кергәч, Ичәдә сөйләп биттем инде, Әсмәвердәр, егетләр, Зөфәр абый, Мирза абый, кебек, кыр батырлары кебек егетләр белән эшләргә туры килде. 15 ел мин монда хезмәт иттем. Менә шушы авылда мин бер кемнән дә бернинди авыр сүз ишетмәдем. Алланың рәхмәте яусын. Штаб татар Москвы презентовал книгу и подарил их деревне. Менә аны авылны ничек сакларга кадәр авылны, ничек сакларга кадәр татар телен, ничек татар телен киләсе буыннарга безгә тапшырырга, ничек аны менә белдергә. Гомер буе безнең татар телен саклаган дин дә менә ул хәзрәтләр. Безнең татар телен саклаган борынгы гадәтләр инде менә ул кием, салым, стәл, ашау, безнең инде менә шундый ниләр. Шулар менә бу мондый бәйрәмнәр алар бик кирәк менә авылларны сакларга. Безнең җан дибез инде, йөрәк, җан ул барбер авылда ул. Менә авылның каеннарында менә без бүген экскурсия жасадык инде авылны әйләнеп. Менә мин сезгә могу әйтергә, сез торасыз да, Альпийские горы кебек менә шундый матур урында сез барыгыз да торасыз. Мондый зур су ике жактан. Мондай урманнар, мондай менә сезнең шундый киң урам, мондай авылда күргән юк менә шундый киң урам сезнең. Бөтен җирдә бит хәзер читән, һәрбер кеше үзенә бүлә күбрәк, һәрбер кеше чыга урамга. Менә сезнең бик матур, бик яхшы, значит, йортлар, һәрбер йортлар буялган, наличниклары бар, значит, монда бик шундый хезмәт куя торган тырыш кешеләр тора, сразу ул күренеп тора инде. И менә безнең хәзер шундый политика бара, менә күп авыллар уже юк. Шул авылларның стелла куялар. Инде памятник менә монда булган шундый фәлән авыл дип. Менә шул авылларга да хәзер шул нәселне менә сезнең кебек шул фамилияларны табып, шунда хоть бәләкәй генә Сабантуй үткәреп, менә шундый тоже политика, конечно, бик кирәк. Ну, Сабантуй дигәч инде ул бик безнең борынгы яхшы шундый бәйрәм. Ул бит Сабантуй тоже бит ул политический, идеологический нәрсә. Ул монда атларын күрсәтәләр, кич күрсәтәләр. Значит, и азрак юмор да монда бар, значит, балаларны, ул семейный шундый праздник инде. Шулар, конечно, менә бу пандемия булмаса, бөтен авылларда Сабантуй бик кирәк нәрсә инде ул. Менә монда ничек авылны сакларга инде? Гаиләләр, балалар менә бик яхшы менә монда балалар, аларның авыл барсы да истә калачак инде. Вот. Менә без Мәскәүдә штаб татар, безнең менә сайттан карагыз, штаб татар Москвы. Менә бөтен безнең Татарстан татарларын инде, Россия татарларын, Казаннан, Татарстаннан татарлар әзрәк, конечно, анда. Күбрәк безнең татарлар Нижегородский, Ульяновский, Самара, шундай шәһәрләрдән инде.
И без менә алар татарларны шунда җыеп, бергәләштереп, инде дуслаштырып, качагында туганлаштырып, шунда эш алып барабыз инде менә. Шуңар менә без bir kitap çıkardık. O kitap unikальный, але ул менә кайнар пиштән генә чыгарган. Шунда аны кеше дә күрмәгән. Без алдык 100 кеше. 100 фикер җиртә торган, шундый менә уйлый торган. Нәрсә ул татар теле, ничек татар телен сакларга, и ул китап мөрәҗәгать киләсе буыннарга ул. Менә шуңар менә без китап калдырабыз сезнең исполкомга. Иң татар милләтне жарата торган, белә торган кешеләргә тапшырырыз. Сезнең местное самоуправление. Барыгызны да бүгенге Кырбан ашы мәҗлесе белән, авыл көне белән чын күңелдән котлыйм. Һәр барчагызга да Ходай Тәгалә исәнлек, саулык бирсен. Иман нурлары сеңдерсен сезгә. Халал ризыклар, жан тынычлыгы, матур тормыш, кайгы хәсрәт күрмичә алда көнендә берләшеп, туганлашып, дусларыгыз белән, туганнарыгыз белән бергә менә шушы төбәктә яшәүчеләргә матур иттереп, дус булып яшәргә теләр идем мин барыгызга да. Кеше барлыкка килә бу дөньяга 9 айдан. Ул бидимнән бу китапның бездә йотко бар инде 30 еллык. 30 еллык без үзара сөйләшкәндә милләт турында, татарлар турында, татарларның киләчәге турында, нәрсә була татар милләт белән безнең киләчәктә, нәрсә ул татар милләт, кайдан ул барлыкка килгән, нәрсә ул кайда аның йоткысы, кайда аның йөрәге белән башы да. Менә шул татар милләт турында, татар тел турында, саклау турында без бу фикерләрне инде сөйләшкән 30 еллык. Biz аны сөйләштек, гел искә төшердек. Менә Мәскәүдә хәзер сугыштан соң 46 елны, 47 елны Мәскәү татар национальный движение оештырган кешеләр күпсе хәзер китеп барды. Менә алар белән дә без моны сөйләшәдек. Без менә әле Индус Тагир белән, значит, Фандас Сафиуллин белән без бу темаларны сөйләйдек әле 30 еллык. Казанда да килеп. Вот. И менә бу җылны инде февральдә без уйладык бу китапны чыгарга. Татар дөньясында мондый литература, мондый китап бер качан юк. Бу китап күптән кирәк. Но менә быел бит халык саны җылы инде. Менә шул халык саны җылында багышлап бик башкортлар моны сорадылар, без башкорт татарлары белән бик күп сөйләштек бу темаларга. Менә без аны башта уйладык чыгарга 1000, аннан соң 5000, и без аны менә чыгардык хәзер 10000 экземпляр. Бу безнең татар оешмаларына гына. Бу безнең настольный китап, бу безнең дорожный карта, бу безнең установка к действию. Менә бу китап укыгач кеше фикерләрен башында хисләрен үзгәртә, игътибар итеп укыгач. Бу бик кирәкле китап оешмаларның менә глава администрацияларга, татарча укытучыларга, директор мәктәпләргә. Шундый бу китап бер качан искерми торган. Бу китап на все времена, для всех профессий. Кем неравнодушен, кемнең ичендә милләт турында хисләре бар, рух кемнең бар, иманы кемнең ичендә бар. Менә бу шундый кешеләргә бу китап без чыгардык. 10000 экземпляр бик вакытында чыкты бу. Менә хәзер халык саны чутлау. Менә Башкириягә без 500-ны җибәрәбез. Менә мин хәзер йөрим Татарстан районнарга, 50-шәр, 100-әр, менә бөтен районнарга. Менә бүген без килдек Новошишминский районга. Теге атнада безнең булды презентация Нижнекамскида, Ижауда, Чаллыда. Biz bu kitaplarını 2 атна элек илттек Минзәләгә, Актанышка. Шулай итеп
И biz bor Россияда 20 шәһәр компактный татарлар тора торган. Менә шундый шәһәрләрдә это Магнитогорск, Челябинск, Тюмень, Омск, Екатеринбург, Астрахань. Менә шундый 20 шәһәргә без барып презентация ясап, бу китап турында сөйләйбез. Менә бу китапта, значит, без бик аны тырыштык жарты ел бу китапка без изләдек кеше. Кем анда яза? Менә иштәлекле аңлый торган идеолог кирәк. Мөрәҗәгать. Иң нык максат бу китапның бу мөрәҗәгать. Киләсе буыннарга, бүгенге тора торган кешеләргә менә шул мөрәҗәгать итеп монда чыкты бу китапта 110 кеше. Аның, значит, кайберсе шундый без уйлаганча шигырь язды. Кайберсе татарча язалмаенча урысча язды. В основном бу татарча язылган. Монда академик, профессорлар гына түгел. Монда менә фикер йөртүче татар укытучылары, философлары. Менә берничә бик безнең уйлаганча сәләтле иштән уйлый торган шундый менә берничә язучы там Ринат Сайфиевич бар монда. Монда бар, значит, яшьләр дә бар. Менә булды критика, нигә монда сез куйдыгыз яшьләр шигырьләрен иде дә. Но менә безнең уйлаганча ул яшьләр язган шигырьләр бик бүген кирәк. Шуңар без монда куйдык. Менә мин барыгызга да сезгә инде киңәш, бу китапны сез алыгыз, бөтен без оешмаларга моны таратабыз. Ныгыттырып моны укыгыз. Менә без аны күп кеше моны укыгач, да? Төн йокламаенча моны кеше укый, аннан соң 3 төн йокламаенча моны уйлап йөри. Аннан соң дусларын чакырып, кич буе 3 самовар чәй эчә. Менә шундый уйлый торган, шундый иштәнге уйлый торган менә бу без бу китапны шаярып әйтәбез ТТТ. Тел төбен тикшерү. Иң иштәге менән хисләр, уйлар шундый китапта барсы да бар. Вот фантасия уйлы, ул гомер буе яза. Гомер буе кешегә чыгыш ясай. Но менә без аннан сорадык. Нәрсә сез милләткә мөрәҗәгать итәсез 2 биттә. Менә ул 2 биттә үзенең иң иштәге фикерләрен менә монда язды инде. И менә шундый кешеләр 100 кеше монда. Бер китапта шундый 110 кешенең фикерләре, 10 кешенең шигырьләре, шулай итеп шундый бу китап бик урынлы, бик кирәкле, бик иштәлекле. Шуңар барыгызга да яхшы сәламәтлек сезгә, үзегезне саклагыз, дусларны саклагыз. И кайф булганда ачыгыз бу китапны юкыгыз.